Barcha maqtallarımız, rahmetlerimiz, şükürlerimiz bizni yoktan bar qılıp bu dünyaya kamil kıyafetli, körkem kıyafetli itip yaratıp özünün rahmeti bilen iman nuran bülek itüşü, özünün rizalığı bilen cennetke kirtüşü, indi aşu bilen azabı bilen cehennemge saluşu, birden bir ibadetke layık bulgan zat Allah subhanahu wa ta'ala irişse idi. Sikli Resulümüz, Peygamberimiz, bizning yolbaşımız, bizning endavşimiz izgilikka özünün körkem halkı bilen, körkem sözleri bilen, yumşaklığı bilen, özünün şeksiz indi bizge bulgan merhametlilik bilen süyükli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salavatlarımız ve selamlarımızı iriştirse idi. Hamdülillah. İndi min şahit item Allah Teala bar, Allah Teala bir, hem Allah Teala'dan başka ilahi zat yok. Hem onun süyükli Resulü Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şahit itemin Allah subhanahu ve Teala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge indirilgen hemme sözünü, hemme misiyini ahırına hadli jitkirip Adem bağlılarına tapşırdı. Hem ol kıyamet gününe hadli bu İslam dini, hak din bularak bulup mağlum, hem kıyamet gününe hadli bulaşak. İndi elhamdülillah bizning jay vaqtlarında gördüğünüz balalar bilen türlü işler alıb barıldı. Türlü şaralar, kurslar, türlü turnirlar, köp balalar bunda meşitini şılgap aldılar. Много детей было во время летнего периода здесь каникулах около мечети. Большинство из них алар инде бunda meşitке привыкли. Елештилер meşitке келерге. Hazır пришло время учебы, oku vaqti kelib jetdi. Үйрәтү biz manda dərslərə şaqıra başladıq. Hazır indi balalarının oqıysıları kiləsilləri kilə. Yani alır yerləşdilər, alır anladı ki, məşitdə есть degan işə aytım. Qızıq barğa, alırğa, öyrənirgə көп әйбер була. Әмма дәләки мен шушындай каршылыкка очрадык. Менә шушы мин әйтмәймен безгә хәтле килгән балалар. Бу яңа балалар турында килә. Алар арасында татарлар да бар, урыслар да бар, марилар да бар, шуашлар да бар. Аларның менә хәзер киләселәре килә шушы дәресләргә. Әмма дәләки бер сүз булды. Нәрсә? Ата-аналары риза түгел мәчеткә килергә, җибәрергә. То есть родители не хотят. И даже килеп чыга вакытта сам малай киләдә, хәзрәт, позвоните, пожалуйста, вот то, что нам объясняете, им тоже объясните, ди, телефон белән. Киләдә. Мин инде алып, аның нина хәленә кирип, әти-әниләренә аңлатмакчы булам. Отпустите хотя бы на несколько уроков, пусть посмотрит. Әти-әнисе әйтә, нет, вырастет, зур үскәчтән соң үзе сайлар. Да? Бу бит универсальный ответ. Даже не то, что вот нидер урыс баласымы, анда рус баласымы, или анда марима, неме. Бу гомумән татарларда да бик еш таралган әйбер. Үскәчтән соң хәзрәт үзе сайлар үзенең юлын. Имеш алар шундый, ничек дип әйтим инде, гуманистлар шуның хәтле. Вот алар за справедливость. Шуның хәтле ки, что вот мы их не заставляем. Пусть сами, когда вырастут, решают. Как будто без заставляем үзебезнең балаларны. Шулай бит? Алар шуның хәтле справедливость, что алар әйтәләр, вот бала үзе, когда с 18 лет совершеннолетия достигнет, ол үзе килер, үзе сайлар. Если дин, дин. Если христианство, христианство. Если не христианство, не религия, то монсы. Если спевается, пусть спевается дигән кебек инде. Инде менә без шуның турында бүген сөйләшербез. Безнең әти-ана аталарына, ниләренә карагачтан соң аларга бер сорау. Сезнең балагыз туганнан соң хәзер сез балагызны беләсез. Нәрсә ул сайлый? Яхшылыкмы или начарлыкмы? Ул әйтә, сез бөтенебез дә әйтә, минем балам, конечно, яхшылыкны сайлый. Ул пычраклы сайлыймы или чистаны сайлыймы? Ул әйтә, конечно, чистаны сайлый. Ул матур шунда ялтыравыклы, güzel, төрле төстәге булган уенчыкны сайлыймы? Или ниндидер бер бөтенләй кызык булмаган кара пычрак, ниндидер бер уенчык сайлыймы? Әлбәттә, ялтыравыклы, güzel әйбер уенчык сайлый. Матур тавышлы, güzel тавышлымы, шылтыр-шылтыр килгәнме? Әллә инде бөтенләй теге тавышы бөтенләй ерткыч булган бер әйбер сайлыймы? Конечно же, матур, güzel тавыш чыгарган әйбер сайлый. Менә өчен бу моның турында мин әтисенә, әнисенә әйтәм. Һәр вакытта аның баласы яхшылыкны сайлый, güzelлекне сайлый, дөреслекне сайлый, матурлыкны сайлый. Ни өчен ул сайлый аны? Анарга аны өйрәттеләрме?
Монарға даже өйрәтергә кирәк түгел шул бит. Аллаһ Субхана ва Тааля моны бала туганда инде йөрәгенә салган була. Без аны әйтәбез нәрсә дип? Фитри, естественное положение. Тумыштан ул адәм баласы шундый. Ул ярата дөреслекне, хакыйкатьне, матурлыкны, гүзәллекне. С рождения человек шундый. Шуңа күрә дә кайчан синең балаң сайлады яхшы юктан, хотя бы нәрсә не мешай. Балаң изгелек сорады, яхшылык сорады. Не выбрал каядыр урамда йөргән нитергә, да? Мәчет сорады, мәчет сайлады. Кая өйрәтәләр хороший отношение к родителям. Кая өйрәтәләр дуслыкны, мәрхәмәтлелекне, кая өйрәтәләр хакыйкатьне, дөрес юлны. Хотя бы не мешай. Аллаһ Субхана ва Тааля безләргә дә Куръани Кәримдә дә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фaqim wajhaka lid-din hanifa. Fitratallahи allati fatara an-nas 'alayha." Yani yüzünü hanif kebek dinge yöneltir diyen. То есть, обрати свой лик подобно ханифе в сторону религии. Yani din ягына борыл. Бу балаларга әйтмей Аллаһ Тәгалә, бу безгә әйтә Аллаһ Тәгалә. Yani борылыгыз дин ягына ханифләр шикелле. Кем соң ул ханиф? Аллаһ Тәгалә безгә Куръанда әйтә. Кем соң ул ханиф? Ханиф кебек булыгыз. Ханиф кебек тугры юлны сайлагыз. Аллаһ Субхана ва Тааля Куръани Кәримдә ханиф турында 12 тапкыр әйтә. Аның яртысы, когда ханиф говорится про ханифа в Коране, это говорится в основном как противоположное язычеству, идолам. То есть туры юл. Это таухид, бер Аллаһка гына табыну. Ханиф юлы. Һәм калган ишракларда бу Ибраһим алейхиссалам юлы турында әйтелә. Yani ханиф Ибраһим алейхиссалам булган юл. Ибраһим алейхиссалам нинди юлда булды? Бер Аллаһка табынышуда булды. Бер җирдә Аллаһ Тәгалә ханифны Ибраһим алейхиссалам белән әйтә. Yani ханиф икенче аятта Аллаһ Субхана ва Тааля безгә аят китерә. Яһудилар и насаралар, евреи и христиане начали перепираться между собой. Кем был Ибраһим алейхиссалам? Яхуди булдымы или насара булдымы? Христианин или еврей? Аллаһ Субхана ва Тааля җавап бирә. Ибраһим алейхиссалам булмады, христианда булмады, язычникта булмады, насарада. Ул булды бер ханифа, yani Аллаһ юлында булучы. Шуңа күрә дә безгә Аллаһ Тәгалә әйтә, ханиф кебек булыгыз. Инде пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям юлын, ислам динен өйрәнә алмыйсыз икән, уйлагыз Ибраһим алейхиссалам шикелле. Менә сез бу дөньядагы табынган әйберләр дөрес табынымы? Ул булсын бүгенге көндә хатын-кызлар гороскоп карыйлар, никара бу бит ибадат, бу бит өйрәнү, бу бит дин алар өчен. Яки анда бака куялар, ни куялар, на счастье нәрсәләр җибәр, бу бит дин. Алар шушыны кабул итә. Ибраһим алейхиссалам шикелле ханиф булыгыз. Уйлагыз, фикерләгез, ул бака сезгә нәрсә белән ярдәм итәле? Ул гороскоплар, йолдызларның нәрсәдер анда булганы безгә нинди файдасы китерә ала? Ул ташлар, ул монда алып куйган төймәләр, бөтиләр, ниләр безгә нәрсә белән ярдәм итә ала? Уйлагыз, ханифа шикелле булыгыз. Yani һичшигендә начарлыкны калдырыгыз. Күп аллалыкта идол поклонничествосыннан китегез. Ханиф булыгыз ди. Балаларыгызны җибәрегез кая? Бер Аллаһка, yani дөрес хакыйкатькә чакыралар, дөреслеккә чакыралар. Һәм дә нәрсә? Фитра. Аллаһ Субхана ва Тааля ди нәрсә ди? Таково врожденное качество людей, таково врожденное качество, которым Аллаһ Тааля сделал людей. Менә бу яхшылыкка омтылу, дөреслеккә омтылу, хакыйкатькә омтылу, матурлыкка, гүзәллеккә, тынычлыкка омтылу, бу Аллаһ Таалядан кичкенә чактан безгә инде салынган фитрат, естественное положение, врожденное. Беребез дә бит начарлыкны сайламый, беребез дә бит пишраклыкны сайламый, беребез дә бит дөрес юлны ялганны бит сайламый. Бөтенебез дә бит яхшылыкка, изгелеккә, матурлыкка омтылабыз. Инде фитрат дигәндә ул иң беренче, yani һәр кеше, һәр адам баласы, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям хадистә дә китерә. Һәр бала ул фитрат белән туган. То есть Аллаһ Тәгаләгә dur гыйбадәт табылмышан, yani иманның бер рөкүне булушан, yani фитрат белән естественное положение мусульман булып туган. Әмма дә ләкин әтисе ва әнисе анардан ясадылар
я Насара, я Яхуди. Каждый младенец рождается с фитром, с естественным положением, с врожденным положением уверовавшего в Аллаха, мусульманином. Но их родители делают из них либо христиан, либо евреев дейді Пeygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani biz tuğanda indi bütünübüz de biz fitrat bilen. Bu aytilmiş da biz bine Allah Teala'nın tulusu bilen bildik. Indi bala şaktan biz bilemiz namaz, uraza, zekat. Anın turunda söz var mı? Yani bara söz fitrat. Естественно sen yaratacaksın когда sana haklılıkını ayteler. Вот balaga anlatıp kara что 3 ul 1 ul 3. Что 1 это 3, 3 это 1. Объясни ребенку. Не то что ребенок, biz anlamayız. Объясни другую религию, которая болсын анда. То, что нелерге үйренерге, табынырга керек, рәсемләргә, икенче әйберләр. Өйрәтеп карау була. Ул не понимает аны. Аңламый. Ләкин ахырда балага аңлатсаң, что бу дөнья, что бу бөтен гүзәллек, что бу җир йөзләре бер Раббы яраткан, бер Аллах яраткан. Ул аны сразу кабул итә. Для него это естественно, это, понятно, что когда есть Творец. Бөтен әйбернең бу дөньяда Творец бар. Ничегендә безнең Творец булмасын. Бала аны аңлый, biz de аны аңлыйбыз. Bu естественное положение, кашан biz предрасположены хакыйкатькә, дөреслеккә, Аллаһ Тәгаләнең юлына. Инде шуңа күрә, инде бүгенге көндә карасак, әгәрдә без әйтәбез икән, балам үскәчтән соң үзенең юлын сайлар. Это как будто син әле нәрсә, аның юлы турында аның буенча борчылмыйсыңмы? Болсын ма ул эшкеше, эшеше, болсын ма ул монда вообще динсез, болсын әхлаксыз, әдәпсез, сам выберет. 18 яшькә хәтле, он как бы теге шундый дөрфа әйтсәк тә, нисәк тә, абзарда яшәүче хайван шикелле. Да 18 яшькә хәтле, 2 яшьтән соң суябыз, 2 яшьтән соң уйлый башлыйбыз. А булай 18 яшькә хәтле ул менә шулай абзарда без аны как бы камап алдык, яшәсен 18. Аннан соң сам выберет, сам посмотрит. Ягъни бу дөрес хакыйкат юл түгел. Шуңа күрә инде безләргә бу балаларга инде кичкенә шактан естественно гади булган инде әйберләрне аңлату кирәк, күрсәтү кирәк. Инде хәттәки аны бит теге мәчеттә генә дә түгел, аны менә булсын, сез һәрберегездә менә яшисез, әмма бер авыл дигән кебек яшисез. Менә бер подъездда бер мусульман яшәсен, әмма ул монда уйдан чыкканда ул бер авылдагы бер мусульман шикелле. Бүген шулай бит инде, авылда бер 200-300 кеше яши. Шушок бер подъездда бүгенге көндә 200-300 кеше яши. Ягъни бер подъезд, бер авыл. Менә шушы бер подъезддагы бер кеше, шушы подъезддагы хотя бы берничә балага Аллаһ сүзен сөйләсен, ягъни дин турында, хакыйкат турында сөйләсен, как будто бөтен авылны дингә чакырган шикелле. Без бит әгәрдә ишетсәк кайдыр нәрсәдер, что менә бер авылда шундый бер кеше динне таратты, шулай нитте, менә шушы кеше үзе алдында нитте, безнең өчен зур шундый әйбер килә, нәрсәле? Дан килә, исеме килә, ни килә. Yani bugün günde менә шушы неләрдә зур-зур домнарда бер подъездда бер авыл. Yani безгә һичшиксез бу әйберләр белән куллану кирәк, эшләү кирәк. Инде кызганычка каршы шундый бүген дөнья таралды, күрше-күршене белми. Yani белми кем анда яши. Әле менә ул яшьтәге монда Асина бистәсендә хәмдә бабайларыбызлар белә, не то что подъездна бөтен авылдагы, монда Асинадагыларны күбесен белә кемнәр күптән тора. Ләкин менә безгә яшьләргә дә белергә кирәк, үзебезнең подъездда кем тора. Bu теге подъездда чыккан ике әби шикелле сөйләшеп утырган шикелле түгел, кто у кого что случилось, где кто живет. Юк, үзенең динең өчен, хакыйкат өчен, аларны борчылып, алар турында уйлаган өчен, аларга ислам дине, гыйбадат дине, ягъни дөрес юлны күрсәтү, бу бер зур бер форсат. Инде шулай әгәрдә менә бу хак дин, ягъни фитрат турында уйлаганда, яисә әгәрдә без карасак, үзебезнең үткән халыкларга какое бы поколение, какой бы ниндидер цивилизации алмый, кашан безгә хәтле булган. Какие бы цивилизации мы не смотрели, которые были до нас. На всех есть, у всех есть ниндидер бер нәрсә, вера в Бога. Һәрберсендә бар. Кеше бу дөньяда нисез, динсез яши алмый. Ул барыбер үзенә ниндидер дин ала. Он без религии не выживает. Даже вот этот атеизм, который айталар, что вообще без ни одной ни религию не верим на себя, но у них сам по себе атеизм, от слова изм, вера. Вера ата, то есть вера в отвержение, то есть вера был, барыбер вера. И алар ансыз яши алмый. Һәрбер кеше ниндидер дингә нәрсәгәдер камап нитеп ияреп яши. Шуңа күрә безгә инде раз без бар адәм баласы, если безгә хәтле бөтен халыкта нинди генә майя булсынмы, анда Африка илләрендәге булсын халыкмы, или анда Кытай җирләрендәге нинди генә цивилизация булмасын, аларда һәрберсендә дин булды.
Бүгінгі көндә дә бөтен кеше дә шулай ук дин. Шулай ук дин булгачтан соң инде яхшырак түгел микән безгә сайлап алырга хакыйкать динен, дөрес динне? Инде менә бу күбесенчә менә бүгенге көндә хәтта менә бу безнең үзебезнең татарлар арасында алганда да ни өчен татарлар күбесенчә динне тотмыйлар? Алар бит ышаналар, әйтләр күңелендә. Сез абыйларыгыз белән, әтиләрегез, инде бабайларыбыз белән кемнәр намаз укымый сөйләшсәгез, алар һәрберсе ышана Аллах. Аллах бар диләр алар. Мин бик сирәк күрәм, чтобы менә ниндидер бер татар кешесе, чтобы отвергал. Алар каждый из них говорит, что есть, да, веру Аллаха. Не ищенсен килмер, потому что алар себя чувствует в безопасности. Самая первая причина, самая грубая причина, потому что алар чувствует себя в безопасности. Потому что алар уйлыйлар, менә бу ташлар, менә бу ниләр, зур-зур биналар, зур-зур машиналар, зур-зур. Шундай, бөтен җирдә саклыклар, саклаучылар, безне саклаячаклар. Бүгенге көндә юк проблема, что безнең өебезгә тигр анда аю кирип ашадыр нитте. Куркмый бер кемдә аның турында. Жоқ, қорықмай орамға шыққаштан соң, что бізге кімдер хұжым етер, что нас нападут, ниндидер племя и отберут у нас. Жоқ бит. Менә ул безопасность, чувство себя безопасности алар нәрсә тынычландылар. Они почувствовали себя господами. Без үзебезне хуҗа итеп санадык, что мы хозяева своей жизни, что мы хозяева своих тел, что мы хозяева всего, что үзебездә бар. И соответственно, раз мы хозяева, раз мы господины, то нам зачем искать господина? Менә бу зур бер сәбәп. Әмма дә ләкин кемнәр мәчеткә йөри, кемнәр акыл белән эш итә, алар аңлыйлар. Что бу не бина, что не бетон тебя не спасет, если придет веление Аллаха. А если сине нидер кытам, у тебя ружье, которое бар, которое стреляет, не спасет сине. Человек, который синең самый влиятельный, самый могущественный, не спасет ул сине, если Аллах Тәгалә велениесе килсә. И ул аны аңлап нитеп, ул белә, что бу дөнья бөтенләй бер Аллаһ Тәгаләнеке, безнең Раббыбыз Аллаһ. Менә шуңа күрә бу шулай фитри, безопасность кашан әйбер булу һәм аның сәбәбен каян икән белү, бу фитри яктан белү, Аллаһ Тәгаләнең бу дөньядан карап торуы безгә, ягъни шундый ниләрдән безопасность тынычлыкны бирүе. Бу атнада, үткән атнада балалар белән поход ходили, шестым классым ходили в поход. Аларның күбесе диндә түгел, то есть никак не связаны с религией, никак не связаны, ни родители, ни это. Вот кашан аларга аңлатасың на самом легком уровне, әмма что Аллаһ Тәгалә бар, что бу дөнья бер Раббысы бар, что бу урындыкның Раббы ясаучысы, мастеры булган шикелле, бу дөньяның да мастеры бар. Чтобы күкләр, җирләр просто так ясамаган, синең цель жизни булырга тиеш, максатың не просто син килдең как хайван, ашарга, эчәргә дә, хатын табырга да, плодиться өчен туй син бу дөньяга килмәгән. Алар аны аңлый, рәхәтләнеп, вообще без проблем. Менә шушы балаларга шушы сөйләү кирәк, шушы балаларга чакыру кирәк. Бу шулай иттек, әзрәк ничек дип инде, менә ул безопасностьтан чыгару өчен, менә ул даже балаларга түгел, ул безгә дә кирәк. Бүгенге көндә ниләр әйтәләр, кемнәр медицина ниләре, статистика апаручылар әйтәләр, что по сравнению на 20 лет тестостерон у мужчин упал почти на 30-20%. Тестостерон упал. Раз тестостерон упал, это женственные качества, качества женщин килә башлый. Посмотрите бүген, нету мужества такое, что татарлар арасында особенно проблема. Мужество турында белүче кеше юк. Нәрсә это? Что это? Как это вообще? Не то, что даже мужество как внутреннюю духовность, а то, что даже внешность ирләрдә меняется. Менә бу бока появляется, әйбер ниләр. Бу женственность әйберләре. Как себя ведешь үзеңнең балаларың белән гаиләдә, то есть это одна из причин, можно сказать, если дөньялыкка беләсәң, упадок тестостерона. Не өчен? Вот это безопасность, чувство себя безопасности. Ирләргә не надо защищать, ирләргә не надо охотиться, ирләргә не надо вообще заниматься мужскими ниләр белән, эшләр белән. Соответственно, алар теряют вот эту духовность, мужество. Именно связано с мужем. Поэтому безләргә дә нам тоже нужно нәрсә урманга чыгарга кирәк, тауларга менергә кирәк, да? Балыкка булса да балык килергә кирәк. Вот такие әйберләр кирәк. Да, ирләр булу өчен. Менә бу балаларны алдык та, хәзер мәгърип намаз укыдык та, инде булар белмиләр ла илаһа иллаллаһ нәрсә икәнен. Булар белмиләр нәрсә икән. Без буларга 10-15 минут буена ла илаһа иллаллаһ дип зикр әйтеп утырдык бүтенебез бергә. Хәзер буларны тоттым да, җирдем да, мин үзем генә
Bularны урман буенча үзләренә кайтарып җибәрдем. Булар юл буена нәрсә әйтте дип уйлыйсыз? Мама, папама? Юк. Ла илаха иллаллах. Ла илаха иллаллах. Юл буе ла илаха иллаллах. Ни өчен? Тревога, бер страх бар, ни бар. Уларны кайтара Аллаһыга. Ул белә, что монда никто не поможет. Ни хазрат, который отстал анда, ни дус, который минем белән бергә, никто не поможет, кроме Аллаһыдан. Чувство вот этого понимание, то, что син бессильный, понимание, что син раб Аллаха, понимание, что син не господин. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, башта шакырамын үземне, соңыннан сезне шакырамын. Гомумән бу дөньяның нинди ялганчы, нинди алдакчы икәнен белергә. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә китерә ки, ул бер кәҗәне, үлгән кәҗә баласын, ягнёнокны кулына күтәреп, у которой уже ребра были видны, который уже сгнивал, ул әйтте: "Кто у меня купит это?" диде. "Кто у меня купит этого ягнёнка мертвый, шушы сарык баласын кем ала?" диде. Айттылар: "Я Расулулла, если даже ты за него деньги отдашь нам, мы его не возьмем. Не даже не говоря, даже если он был бы жив, без аны алмасы, ведь он уже дохлый, уже беткән." Ул әйтте, что Аллах Субханаху ва Тааля өчен менә бу дөнья не имеет ценности, для него не имеет ценности, так же, как для вас не является ценностью этот ягненок. Шушы сарык баласы хәтле кыйммәтлеге сезнең өчен булмаган шикелле, Аллаһ Тааля өчен бу дөньяның кыйммәтлеге юк, шушы ягненок хәтле дә. Бу димәк нәрсә турында әйтә? Димәк нәрсә турында әйтә, что бу дөнья ялганчы, что бу бездә булган әйберләр ялганчы, что бездә булган бу безопасность ялганчы. Безне Аллаһ Тааля фитрат белән уятты, тудырды. Ягъни естественное, врожденное качество изгелеккә, врожденное качество Аллаһ юлына, врожденное качество егетлелеккә, мужественность иләрне, хатын-кызларны хатын-кызлыкка. Вот когда без аны алынытабыз, да, Имам аль-Багдади әйтте, то, что мин диде, Коръәнне вич ахырына хәтле өйрәндем, хәдисләрне өйрәндем, галимләрнең, сахабаларның әйткән сүзләрен өйрәндем, и тапмадым олырак гынах, чем гафләт диде. То есть гафләт, что такое гафләт? То есть не нашел, изучая всю религию Аллаха, одного из самых тяжких грехов, как гафләт, то есть беспечность, забыть Аллаха диде. Вот кашан син забываешь Аллаха, все проблемы, bütün бозыклыклар, bütün авырлыклар приходит к тебе. Поэтому, хөрмәтле җәмәгать, инде Аллаһ Субханаху ва Тааля безләргә тауфик, хидаят, иман, истиқамат биреп, шушы фитратларыбызны инде белеп, инде ислам юлын, Аллаһ юлын танып, инде балаларыбызга хәерле юл күрсәтә алып, үзләребез бу дөньяда киләсе дөньяда бәхеткә, шатлыкка, сәгадәткә ия булучылардан булып, чын ир булып яшәргә насип әйләп җәннәт әһелләренә